Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Чаллыда 6 яңа балалар бакчасы төзеләчәк. Алар кайда урнашыр? Һава торышының көйсез булуы уңайсызлыклар тудыра. Шуны җәй кайчан җитәр? Чаллыда тагын бер яңа мәчет төзелә башлады. 15-нче Аллах йорты кайда булачак? Бу хакта Римма Әхмәтова. Чаллыда 6 яңа балалар бакчасы төзеләчәк. Бу хакта бүген мэриядә хәбәр иттеләр. Бүген шәһәрдә 120 бакча, алар 33 мең баланы урын белән тәэмин итә. Соңгы 2 елда 32 мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе үз биналарын яңадан кайтарды. Бу исә 3 яшькә кадәрге балаларны урын белән тәэмин итәргә булышкан. Шулай да мондый төркемнәр саны җитми әле. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 14-нче комплекстагы буш урында элек мәктәп төзергә ниятләгәннәр. Әмма якында урнашкан мәктәпләрдә урыннар җитәрлек булуын исәпкә алып, бу урында бакча төзеләчәк. Мы ожидаем постановления Кабинета министров Республики Татарстан. Как только постановление будет, я думаю, будет известно финансирование, сразу начнем. Предполагается там федеральный бюджет, большая часть, и республиканское софинансирование. 14-нче комплекста яшәүчеләр бу урынны күптән тәртипкә китерергә кирәк ди. Трава сухостой стоит целое лето. Возможно пожар. Машины стоят, перекинется. Это же тоже все, так, как говорится. Не соблюдаются никакие нормы правил пожарной безопасности. А здесь уже много детей. Вот. В каждом подъезде ведь много детей. А возят разные комплексы. Приходится на машинах ехать. Если бы рядом был, конечно, лучше. Балалар бакчасын 2019 елда төзергә ниятлиләр. Мы планируем и обратимся к президенту Республики Татарстан. Надеемся, он нас поддержит, чтобы в 14-м комплексе на втором участке появился детский сад. Детский сад там востребован. На 240 мест мы планируем там посадить в этом микрорайоне, значит, детский сад. Вот то, что касается проблемы строить или не строить. 2 ел эчендә Чаллыда 6 бакча төзергә планлаштыралар. Бу 1000 баланы урын белән тәэмин итәчәк. Аларда 3 яшькәчә балалар өчен дә төркемнәр оештыру каралган. Яңа биналар 14-нче, 36-нче, 63-нче комплексларда, Зәп бистәсенең 14-нче комплексында һәм 2 бакча Мәләкә Саръягында урнашачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Җәй соңга калып киләчәк. Һава торышы шәһәрдәшләрне куандырмый, пляжлар буш, бакчачылар иртә өлгерә торган яшелчәләрнең уңышын көтә. Июнь башында булган кырау ачык һавага күчереп утырткан помидор һәм кыяр үсентеләрен юк иткән. Көчле җил һәм яңгыр бакчада эшләү өчен дә, ял итү өчен дә уңайсыз. Термометрның төркемеш баганасы көндез 15 градустан узмый. Июньдә нинди һава торышы көтелә? Чын җәй кайчан килеп җитәр? Гүзәл Шихапова сюжетында. Свекла что-то не сходит. Владимир Смирнов үзен яхшы бакчачы дип санамый, әмма шулай да башка елларда бу вакытта редис белән салат ясый торган булган. Быел исә үсентеләр чыгып кына килә. Помидор һәм кыярлар теплицада. Иртәрәк булмаса да уңышы булырга тиеш ди бакчачы. Вот деревья, так, все были в цвету. Раньше приходишь, долго цвет, белый, радуешь, душа радуется. Здесь недавно был ветер. Смотрю, ну мало цвели совсем, все, смотрю, как снегом все покрыто здесь место зелени. Листочки все отлетели. В это время уже редиску кушали. Бакчачыларның күбесе һава торышыннан канәгать түгел, үсентеләрен туфракка иртәрәк чыгаручылар бөтенләй уңышсыз калган, яшелчәләргә кырау суккан. Һава торышына килгәндә ул соңгы 10 көндә тотрыксыз булачак. Арктик циклон төньяктан җил өстенлек итәчәк. Характер погоды будет достаточно ниже нормы, и в целом по прогнозам Гидрометцентра Российской Федерации для нашей территории эта предстоящая декада в среднем будет ниже на 4 градуса в республике, чем нормальные значения. Нормальные значения в целом для июня составляет по республике 16,9 градусов тепла. Белгечләр республикада җәй җитмәде әле дә, пляжлар июнь азагына кадәр буш булачак. Температура до 12 июня уже точно будет гораздо ниже нормы. Лето начинается тогда, когда средняя температура суточная переходит через 15 градусов. А у нас этого не получается всю эту неделю. Шын җәй июльдә җитәчәк, температура 20 градустан югары булыр дип көтелә. Августта җиңел киемнәрне тагын алып куясы була. Термометр баганасы 17 градустан да югары күтәрелмәячәк дип фаразлый синоптиклар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Yoğuluk beyleri orta avul xo'jaligi texnikasına da tesir eti. Şul oңайdan Respublika avul xo'jaligi yetiştiruvchilerine 140 tonna dizel yoğuluğu verildi. Ул ташлamalı beyden satılacak 1 kilogramı 41 sumga düşecek. Bu гадәттәгегә караганда 10 sumga arzanrак. Avul xo'jaligi һәм азык-түлек министры Марат Әхмәтов белдерүенчә, республикада агросәнәгать комплексы уртача 200 тонна ягулык куллана. Ашлык җитештерү кыйммәтләнә бара, бу исә үз чиратында ипинең бәясе артуга китерергә мөмкин. Инде май аеннан бирле ашлыкның бәясе күтәрелә башлаган. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шалыда тагын бер яңа мәчет төзелә башлады. Ул Орлов буҗрасыннан ерак түгел беренче автомобиль юлында булачак. Мәчеткә Шаллы яр дигән исем бирелә. Бүген шәһәребезнең дин әһелләре яңа Аллаһ йорты нигезендә өйлә намазы укыдылар. Шаллының 15нче мәчете кайчан төзелеп бетәр һәм нинди булыр? Бу хакта Римма Әхмәтова. Эш 2 айлык башланган. Сазлы урын булганга күрә, мәчетнең нигезен аеруча ныклы салдык, ди төзүчеләр. 85 субай сукканнар. Бина 2020 елның мартына төзелеп бетәргә тиеш. Ул 210 кешегә исәпләнә. Янәшәдә притяжение зур яңа трак комплексы да төзелә. Мәчет анда яшәячәк халыкка һәм М7 трассасы юлчыларына хезмәт күрсәтәчәк. Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, менә беренче юл М7 шулай бит, бу инде Мәскәү Уфа юлы. Шушындай мәчетнең булуы инде бу безнең сәфәрчеләргә дә уңайлы булачак. Аллаһ насыйп итсә, кирип намазларны укырга, тәхирәтләрне алырга. Аллаһ насыйп итсә, инде монда шулай кибеттә, инде кафеда булыр дип иншаллаһ. Шаллыяр мәчетнең исеме шулай, безнең шәһәрдә беренче юл буе мәчете булачак. Бүген аның нигезендә тәүге тапкыр азан яңгырады, намаз укылды. Аллаһу акбар. Бу төзелеш Рамазан аена зур бүлек. Орлов буҗрасындагы мәчетне бер мөселман кардәшебез салдыра. Изгештә ярдәм итәргә теләүчеләр булса, шәһәр мөхтәсибәтенә мөрәҗәгать итә алалар. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Иртәгә Рамазан аеның 23нче көне Шалда сәхәр ашу 0 сәгать 48 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 10 минутта башлана. Казага калган уразалар булса, бу көннәр өчен уразаны соңрак тотарга да мөмкин. Фарыз ураза Рамазан аенда тотыласы ураза. Аны тоту барлык мөселманнар өчен дә мәҗбүри. Шәһәргә багышлап яңа җырлар, шигырьләр иҗат ителеп тора. Энергетик мәдәният йортында Яраткан шәһәрем исемле иҗат фестивале үтте. Биредә Шаллы оешмалары һәм предприятиеләре хезмәткәрләре катнашты. Бәйге бер турда үтте. Фестиваль нәтиҗәләре буенча 30 августта Яраткан шәһәрем исемле гала концерт узачак. Эй, Шаллым, тырышлыгың юкка китмәгән бит. Бер авылдан үсә баргансың. 30 елның августында шәһәр статус алгансың. Сәхнәдә Шаллыга КАМАЗ төзелешенә багышланган шигырьләр яңгырады. Аларның авторлары Аккалада күп еллар яшәгән, шәһәрнең табигатен, кешеләрен, оешмаларны яхшы белүчеләр. Шаллының шәһәрен дә яратам, кешеләрен дә яратам, табигатен дә яратам. Без Кама ярына туганнарым, дусларым белән еш чыгабыз һәм аның ярларын, матурлыгын диңгезләргә охшатабыз, Кырым якларына охшатабыз. Шаллыга багышлап 100гә якын җыр бар. Аларның саны ел сайын арта бара. Әсәрне башкаручылар номерларын, күңелләрен биреп башкара. Туганнан бирле монда торам, анда укыдым, Вахитов мәктәбендә укыдым. Шаллы шәһәре яшел, чиста, матур шәһәр. Казаннан кала уже Татарстанда иң алдынгы шәһәр Шаллы. Алдынгы бөтен яктан да. Шаллыга багышланган әсәрләр махсус дискларга тупланып бара. Фестиваль лауреатлары үзләренең чыгышын 30 августта гала концертта кабатлаячак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңалыклар программасының бүгенге чыгарылышы тәмам. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исән-мин булыгыз. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский.
Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Открылся первый в Набережных Челнах центр лечения и реабилитации пациентов, страдающих лимфостазом. Мануальный лимфодренажный массаж с бандажированием, лечебная физкультура. Прием ведет врач-лимфолог, сердечно-сосудистый хирург Валиулин Дамир Хамзаевич.